Balalar, saksıkını bilesiniz. Nerede o saksık? Югары Шипке мәктәбендә Рабит Батулла белән очрашу җылы да, җанлы да узды. Аксакал язучы мәктәп укучыларына әдәбият, татар халкының тарихына кагылышлы бай мәгълүмат бирүче дәрес үткәрде. Рабит Батулла үз чыгышында дини мәгърифәт темасына аерым тукталды. Изге Коръән китабы сак белән сук бәйтенә салынган тирән мәгънәнең бүгенге көн өчендә актуаль булуын ассызыклады. Sikillerken diye cevap kitap çıkardım, küpten ona 10 kilometre taşıdık. Onda da var saksıkın iki varyantı var. Min yazgan piyesi. Bunda da varyant var, alıp batır saksık iline varıp çığa. Bunda da gıybretler var. Рабит аганың Курайда саксык бәйте кийин уйнавын укучылар зур кызыксыну белән тыңлады. Укучылар әдипнең гаиләсе балаларына кагылышлы сорауларын бирделәр. Рабит Батулла үзе төшкән Ядәш фильмы турында да сораштылар. Аксакал язучы үзенең туган ягына зур горурлык, хөрмәт белән кайтуын яшерми. Мин инде ара-тирә берничә ел моннан бөтен мәктәпләрне йөреп чыккан идем. Хәзер инде ул балаларның балалары бар. Инде менә хәзер тагын яңа буын үсеп җитте. Мен аларны да әйләнеп кайтырга булдым. Бәлки бу минем соңгы килүемдер, соңгы кайтуымдыр. Кем белә, әгәр гомер булса, әле тагын да кайтырмын. Яраткан язучылары белән очрашу укучыларның үзләренә дә ошады. Без Рабит Батулланың әсәрләрен бик яратып укыйбыз һәм миңа әле ошады аның бер әсәре Имше дигән. Ул Имшедә ул яза ничек Габдулла Тукайның күзе авыртып, алар әти белән әнисе белән баралар бер әбигә. Язучы атна дәвамында үзенең туган ягында булып, авыл җирлекләрендә, шәһәрдә зәйлеләр белән очрашулар уздырачак. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.